Төбәкнең танылган җәмәгать эшлеклесе Хаҗия Асия Памеликова монда очрашуларны һәр даим оештырып килә. Семберләр үзләре дә тик тормый. Чит төбәкләрдә яшәүче кан кардәшләребез янына барып чыгалар. Узган елны алар Татарстанның Нурлат, Мамадыш районнарында, Санкт-Петербург, Мәскәү шәһәрләрендә, хәтта Төркиядә дә булып кайттылар. Бүген аларда кунакта Ирактан, Сахалин утравыннан килгән танылган җәмәгать эшлеклесе Зәкия ханым Вәлитова. Ул Сахалинда вакытта ук Асия апа звонит итте. Мин кайтып якташларым белән бер күрешер идем ди. Бер мәҗлес үткәрер идем ди. Оештырабыз без аны мәйтәм, оештырабыз. Менә сезнең белән очрашырга насип булды. Әлхәмдулилlah шөкер. Зәкия ханым чыгышы белән Татарстанның чүпрәле якларыннан язмыштыр инде. Моннан 35 ел элек ул Ирак Сахалин утравына барып урнаша. Гаилә кыра балалар үстерә. Узган гасырның 90нчы елларындагы җылы үзгәрешләр башлангач, ул беренчеләрдән булып анда татар милли хәрәкәтен башлап җибәрә. Тирә-юньдәге татарларны бертекләп диярлек җыя башлый. Туган тел оешмасын теркәүгә ирешә. Без 15 елдан соң менә алдык инде зират. Зират бирделәр безгә, губернаторыбыз зиратка җир, шулсы бик яхшы, мәчеткә җир алдык. Кеттек, әйтәләр бит инде, менә сырый сырагач бирәләр дигән. Менә безгә дә шулай сырагач бирделәр. Аллага шөкер. Асия ханым уздыра торган һәр чара, һәр кичә ул динебезне, гореф-гадәтләребезне саклау һәм үстерү буенча аерым бер теманы үз иченә ала. Бүгенге очрашуда мөселманнарда вафат булган кешене соңгы юлга озату кагыйдәләре, аның үзенә генә хас булган йолалары хакында барды. Дин белгечләре, мөгаллимәләр байтак кына сорауларга да җавап бирде. Мәҗлеснең икенче бүлегендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова кунакларга мөнәҗәтләрен дә бүләк итте. Нинди теләк телик сезгә, исән саулык телик сезгә. Мөкаддәсем бер җирендә иҗат бәхтен телик сезгә. Татарлар җыелган җирдә бер генә очрашуда телне саклау, бердәмлек һәм бергәлек хакында сөйләшмәй узмый. Бу юлы да искәрмә булмады. Тәтештә безнең авангард татар газетасы Тәтеш таңнары чыга. Без татарлар йөри башлагач, аларны ябалар иде, япма дип Сания безгә мөрәҗәгать итте. Ансамбльдәге бөтен кызлар яздылар. Аннан соң кая йөрибез барда языла. Аның өстендә Рузия барыбер татарлар безгә оештырырга кирәк. Группалар создавать итәргә, һәрбер балаларны җыярга кирәк. Балалар татарлар җыеламы? Монда татарлар бер кая да җыелмый. Без шулай группалар җыеп, анда безнең татар белән эшләргә кирәк. Узакка сузылган карантиннан соң дин кардәшләребезнең бу тәүге җыелышы, Асия ханым белдергәнчә, илдәге вәзгыять уңай якка үзгәрсә, монда очрашу кичәләрен көз-кыш айларында ешрак уздырырга кирәк булачак.